Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Динебездә тыелган ризык хәрам, рөхсәт ителгәне халал дип атала. Халалме, хәрәмме дигәндә, иң башта нишләптер безнең күз алдыбызга ит ризыктары килеп баса. Әмма ошо һорауды ентекләп өйрәнгән мусулман уның иткә, колбасага гына кагылмаганын яхшы аңлай. Безнең сатып алган продукциябыз халал стандартларына туры киләме? Халал дигәнде без хис куркыусыз ала алабызмы? Кибет кәштәләреннән ошо һәм башка һорауларга бергәләп җавап эзләйек. Редакциябыз кунактары бүген халал буенча имам эксперт, Мирас мәсҗиденең имам хатибы Инсаф хәзрәт Искәндәров һәм халал продукцияны сертификациялау буенча аудитор эксперт Рамиля Ивзазетдин кызы Әмирова. Хәерле көн, кадерле кунактарыбыз. Һәм һорауларда без бүген философия фәннәре докторы, профессор Гүзәл Булат кызы Уилданова белән бергәләп бирәбез. Хәзер кибет кәштәләрендә ниләр генә юк, шуныһы куанычлы. Халал продукцияга ихтыяҗ арткандан арта, елдан-ел арта. Һәм уны мусулмандарыбыз гына түгел, хатта башка диндәге кешеләр яратып, эзләп ала. Инсаф хәзрәттә һорауым һезгә. Халал ризык ул безнең диндә зур әһәмияткә ия. Әмма шуны күптәр аңлап итмәй. Коръән-и Кәримдә Аллаһ Субханаһу тәгалә берничә урында безгә булай дип боера: "Я айюхан-насу кулу мимма фил арди халалан таййибан ва ла таттабигу хутуати-ш-шайтан иннаху лакум гадуввун мубин." Садақаллаһул азим. Аллаһ әйтә: "Эй кешеләр," дип әйтә, "Сез дип әйтә җирдә булган халал һәм чиста пак ризыклар белән тукланыгыз," дип әйтә. Ризыкка килгәндә халал һәм чиста ризыклар белән тукланыгыз дип. Һәм дә шайтанга иярмәгез, шайтан сезнең ачык дошманыгыз дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән сүзләренә килсәк, Әбу Бәкр радиллаһу анһу ривайәт итә. Ул әйтә: "Мин ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең әйткән сүзләрен ишеттем ди. Җәһәннәм утына иң лаеклы булган тән, дучар ителәчәк тән, ул да харам ризык белән тукланган тән булачак," дип әйтте ди. Шуңа күрә шуның өчен моңа дәлил Коръән-и Кәрим, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәте. Тик инде кызганычка каршы бу көндә һәр вакыт халал турында сүз чыкса, бары тик халал дип кенә сорыйлар. Бер кашанда килеп, "Хәзрәт, халален тайбан нәрсә була ул?" дигән сорау биргән кеше юк буңа хәтле. Һәр вакыт халал нәрсә дип сорыйлар. Халал сүзен аңлыйбыз, алхамдулилlah. Әмма тайбан сүзнең тәрҗемәсенә килгәндә, тайбан ул пак, чиста дип күп очракта тәрҗемәдә килә. Әмма тайбан сүзенең тагын бер бик мөһим мәгънәсе бар, ул да булса файдалы. Файдалы. Менә шушы паклыкны аңлап битәр өчен без күп вакытта әйтәбез. Менә хәзер кар ява әйтәбез. Ап-пак кар ява дибез. Шулай бит? Ап-ак кар. Асылында ул ак-пак кар ява дип әйтсәк дөресрәк. Ни өчен? Кар ак бит, ул ак кына түгел, хәтта пак. Пак. Идеальная чистота рушится. Шулай бит инде. Чөнки акылга сыймаслык бит. Кар бер тегенең ничәмә санын да белмибез. Бер кар яганда күпме төшкәнен, шулай бит. Һәммә берсенең берсе дә акшашы юк. Аллаһ Тәгаләнең бу хикмәте. Шуңа күрә инде шушының таянып фикерләгәндә тайбан сүзенә бигрәк тә күбрәк әһәмият бирергә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки шул ук Ал-Бакара сүрәсенә әйтеп киттек, аяти кәримәне. Аллаһ Тәгалә гомумән бөтен кешеләргә мөрәҗәгать итә. "Я юханнас, эй кешеләр ди, сез ди халал һәм чиста пак ризык белән ди тукланыгыз" ди. Шул ук Бакара сүрәсенең 2-нче аятында әйтә: "Я айюхаллазина аману", инде мөселманнарга мөрәҗәгать итә. Сез ди мөселманнарга әйтә: "Кулу мин таййибат", "Кулу мин таййибат", ягъни тукланыгыз, ризыкланыгыз таййибат. Чиста, пак ризык белән. Ягъни халал сүзе таййибат сүзенең иченә кирде, мәгънәсенә кирде. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә халал сүзен кулланганда, анда халал һәм харам дип әйтә. Ул ризыкка гына карап түгел, хәтта фикергә карап, нәрсәгә фикергә карап та, башка нәрсәгә карап. Анда инде ул куллана Ан-Нафл сүрәсендә
ялган сөйләү турында Аллаһка карата. Харам һәм хәләлне. Ә монда тайба сүзе эшенә хәләл дә керә. Менә шушыны аңлап, дөрес фикерләсәк, ул вакытта күп сорауларга җавап үзенә үзе табылыр иде. Зур рәхмәт, Инсаф хәзрәт. Ысынлап та без хәләл ризыктың саф, таза ризык икәнен генә күз аллайбыз да, әмма ләкин был хәләл ризык тагыла һинең хәләл көсең менән хәләл аксага һатылып алынган ризык булган икәнен бер вакытта ла күп вакытта иттән сыгара. Мәсәлән, күп кенә эшкуарлар ди, уларның эшмәкәрлегендә хәрәм әйберләр һатып, улар акча эшләйдер ди. Дәмәк, я булмаһа шарап, я булмаһа башка ризыктарны һатып акча эшләйдер дә, һәм шул акчага хәләл ризык һатып алалар. Был ризык хәләл буламы? Харам ризык ике төрле була, шарига законнан таянып карасак. Беренчесе инде хәләл дип табылган ризыкны харам ысул белән табылган мөлкәт белән алсак, сатып алсак, яисә башка чара белән дә, мәсәлән, син хәләл көчең белән кемгәдер эшләдең, сиңа эш хакы итеп, хәләл ризык бирсәләр, бу хәләл була. Әмма син инде харам ысул белән тапкан акчага хәләл ризыкны алсаң, бу харам дип атала. Икенче төре харам ризыкны шул хәләл көчең белән тапкан акча белән алсаң, ул барыбер харам булып кала. Хәер. Мәсәлән, сез кемгәдер ниндидер эш эшләдегез, сезгә харам ризык белән бирделәр, хәләл булмаган. Бу инде сезнең хәләл көчегезгә карап хәләлгә әйләнә алмый. Тагын шуны әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, гади генә әйтеп калкыннарлык итеп әйтергә кирәк бит. Мәсәлән, без сөт дигәндә сыер сөтен күрәбез башларда, кәҗә сөте. Сыер сөтен алсак, мәсәлән, сыер үлән ашаганда әрем, яисә хәтта әрек менән ашаса, шушы үсемлекнең тәме сөткә чыга. Һичшиксез сөткә чыга. Хәер. Бу инде тайбанның натахлай бит, теге паклыкны. Әгәр дә, мәсәлән, күп мал ашамый, кәҗә мал битендә үзенә күрә бер хас мал. Хәер. Ул кәҗә әрем дә ашый. Кәҗә бүген әрем ашап, без аны иртәгә чалсак, аның ите ашарлык булмый, чөнки анда итә әрем тәме була. Бу инде менә Әрмилә ханым инде аны бик ачыклап аңлатып китәр. Менә шушы чисталыкның, чиста булмауның куркынышы. Ризыктагы күп теге очракта кушылмаларның куркынышы турында. Әрем табигый кушылма, химия кушылмаларын сибергә киткән, шуны һөйләшеп алайык. Менә шушы бик мөһим бүген. Рәмилә хаҗия, бuna бит хәзер һөйләшә торгас, хәләл ризыктың төзелеше, составы турында стандартларына килеп еттек бит инде. Рәсәй кимәлендә һәм республикабызда хәләл базар нисек көйләнә, нинди хәлдә? На сегодняшний день на территории России, и в том числе и Республики Башкортостан распространяется, раз мы уже в России, да, действует проектный комитет, технический комитет 704, который занимается разработкой, обсуждением и принятием стандартов по сертификации халяль, по продукции халяль. То есть какие продукции должна быть, какие требования к халяль продукции. На сегодняшний, в этом техническом комитете, значит, участников на сегодняшний день по состоянию 47 участников участвует, да? Вот. Приняты два стандарта. В марте, значит, был принят стандарт, это на терминное определение, как мы уже говорили, что такое халяль, что такое харам, уже на государственном основе, ну как в качестве стандарта был принят термины и определения. Богохатлим именно термины и определения был принят предстандарт. Это предварительный стандарт. Вот, отличается тем, что в течение 3 лет этот стандарт действует. Если какие-то необходимы дополнения, обсуждения, внести изменения, то есть вот этот стандарт, он был первый, он был принят, обсудили, дополнили и снова его приняли уже в качестве настоящего стандарта. То есть он с 1 марта уже действует. Именно терминное определение, что называется халяльным, что называется харамным, там, что такое орган по сертификации. Все эти термины определения в этом стандарте озвучены. И 1 июня был принят стандарт на процессы, именно на процессы производства пищевой продукции халяль. Что такое продукция халяль, как она должна производиться, какие этапы должен пройти, да, процедура вот эта сама производства халяль, это тоже в этом стандарте принято.
Но последующие технический комитет обсуждает такие стандарты, как требования к органам по сертификации, какой должен быть орган, какие требования, кто должен быть в составе этого органа по сертификации. То есть вот эти очень важные стандарты, они на сегодняшний день именно в стадии обсуждения и принятия. И четвертый стандарт – это требования к проверяющим органам по сертификации. Мало того, что у нас орган по сертификации есть халяль, да, но эти органы по сертификации тоже должны быть проверены, их деятельность должна быть проверена. На государственной основе на сегодняшний день орган по сертификации должен быть аккредитован Федеральной службой по аккредитации. Вот тогда уже, может быть, появится реестр аккредитованных лиц, которые могут проводить сертификацию именно по халяль продукции, да, и будет вестись реестр. То есть можно будет посмотреть в реестре, зная уникальный номер этого органа по сертификации, да, можно будет посмотреть, сверить с реестром и определить, на самом деле это достоверная информация или недостоверная. Да, Федеральная служба по аккредитации, мы их называем ФСА. Пока на сегодняшний день один единственный орган, это в Роскачестве организован орган по сертификации, пока вот у них только имеется уникальный номер. А в России вообще очень много сертификационных органов по халяль, их насчитывает более 40. То есть из-за того, что отсутствие вот этих стандартов привело к тому, что каждый разрабатывал свою систему, свои стандарты и проводил сертификацию. А основным критерием, какие были, у всех могли быть разные. Халық шул халал бирә итте генә уйлайт инде. Иттен башка ниндәй адаттарга кагыла ошо халал стандарттар? Как я уже говорила, вот у нас стандарт принят, да, ГОСТ Р-704, именно на процессы производства пищевой продукции халяль. Общие требования, там представлен перечень, на что может распространяться. Вот в конкретном стандарте это только на пищевую продукцию. У нас ассоциация того, что да, если халяль продукция, это только относительно мяса. Нет, мои дорогие хорошие слушатели, халяль распространяется и на молочную продукцию, и на кондитерские изделия, и на макаронные изделия, и на парфюмерию, и на фрукты, и на овощи. На все может распространяться халяль продукция. То есть вот ранее говорили, да, что такое халяль. То есть он должен быть чистый. Тимәк, Рәмилә ханым, халяль дип ябылды ни хәле? Бер халяль дигән знагын күрһәк тә, уның составын укырга тиешбез. Мотлак рәвештә мына шундай фирмалар бар. Улар бер юлы туска итеннән полуфабрикаттар сыгаралар. Һәм бер юлы халяль дигән полуфабрикаттар сыгаралар. Ул фирмаларга нисек карайсыз, уларга ышанырга буламы? Согласно международным стандартам, у нас же вот это халяль, оно и все стандарты гармонизируются с международными требованиями, да? В международных стандартах, что возьмите Арабские Эмираты, что малазийские стандарты, что смиковские, турецкие стандарты, там категорически запрещено переходы, вот день производит халяльную продукцию, допустим, да, и на следующий день продукцию из не халяль. По запросу, то есть могут использовать и свинину там, и другие, допустим, продукцию. То есть в международных стандартах это запрещено. То есть нельзя вот этого перехода категорически нельзя, потому что нет возможности, чтобы полностью смыть ту продукцию. Если до этого продукция производилась не халяль, допустим, да, но на этой территории планируется выпускать продукцию халяльную, то предприятию необходимо провести санитарную уборку, все вычистить, убрать все нехаляльные ингредиенты и саму продукцию, а потом уже начинать халяльной продукции. И при этом уже больше не переходить на нехаляль. Инсаф хәзрәт, республикабызда халяль ит итештерүчеләрнең эше шәригать талаптарына туры киләме, юкмы икәнлеген даими тикшерү оештырылганмы? Әйе, безнең республикабызга килгәндә инде ит дигәндә гомумән кош-корт, тавык һәм күркә бездә бар. Җитештерү халал буенча.
Birinchi topqir o'zimga da kirga to'g'ri keldi tekshiruv bilan. Chunki xalq so'rovi bo'yicha. Masalan, mana shu Avdon tez fabrikasi bor bizning. Anda ularning bir Ufimskiy tez fabrikasi bor. Anda ikki topqir kirdi. Durust, alhamdulillah, shukr, bizning hazarlarimiz tomonidan bek yaxshi qo'yilgan. Anda shalib turuvchi yigitlarimiz barisi Qur'on o'qiy, namoz o'qiylar. Alhamdulillah, shukr, barisi tahoratli. Ular shariat qonuni bo'yicha bismillah Allohu akbar deb pishak bilan shalib turalar. Har bir tovuqni. Bunisi ishlana. Hamda tog'im bitni bizning qushqa kelganda, bu yerda tovuqqa kelganda, palg'ayta mana issiq suv bilan parlandirg'ach, ichindagi shakldagi najis itga qo'shishi ehtimol deylar. Yo'q, muhtaram jamoat. Naramin ham da aytib ketdi, bu kunda bir qoti qarala bu. Endi anda biz tekshiruvda o'tkazganda biz bor sekundomer bilan eksperiment har bir sekundda nechik yozgan shulay ishlana. Tovuq sholindi, bismillah akbar bilan ul borada ol ko'pmidir ko'lamda vaqtni o'tkazishgina suvga kira, shundan kerak vaqtida chiqa, uni kerak vaqtida yo'qlar, hamda shiftarni bir shiftar ravishda etib solib qo'yarlar. Bunisi borisida o'tali, tog'im o'rtaqo'dasin kela, halal o'tali, tek toyiban bir Allohgagina belgili. Chunki uning narsa oshag'anin, ko'pmi oshag'anin biz bilmaydik. Hamda shuna qarasiraganda harom deb aytirga haqqimiz yo'q. Halal sharti o'taldi, endi toyiban biz javob bera olmaymiz. Инсаф хәзрәт зур рәхмәт, шундай тулы матур явап өсөн. Әмилә Икзазитин кадәгәләм. Тамашасылар тыныслангандыр инде. Хәзер һич шикһез куркуһыз был хәләл тавык итен ашай алабыз, күркә итен дип. Шуңа күрә сетрекле һораулар күп инде. Менә миңа калга, мин магазинга хәзер лупаһыз йөри алмыйм, чөнки бер ядулла укый алмыйм. 40 яшьтән һуң. Безгә шулай коралланып йөрергә туры килә инде. Әмилә Икзазитин кадәр. Чөнки сыйныфта буны һәр бер нидән, һәр бер азыктың составы хәвеф тудыра бүгенге көндә. Һәм айрыса ниндәй билдәләргә, ниндәй знакларга, ниндәй хәрефләргә игътибар итәргә кирәк. Для всей пищевой продукции, которая реализуется в магазинах, есть требования, какая должна быть маркировка, по-другому мы называем, да, что должно туда входить. Это наименование продукции, это наименование изготовителя, его местонахождение, состав продукта, пищевая ценность, срок годности, дата изготовления, есть способы приготовления. А если скоропортящие продукты, то должно быть после вскрытия условий хранения тоже должно быть указано. Есть манипуляционные знаки, да, видели, наверное, кружочки, ЕАЭС, вот эти знаки. То есть вот это должны, вот эти знаки, вся информация, которая наносится на маркировку, изложена в технических регламентах ТРТС 022 по маркировке пищевой продукции. То есть это не взято откуда-то, да, а именно есть требования именно как технического регламента. То есть все требования технического регламента производители пищевой продукции должны соблюсти. Но для нас, конечно, особенно для тех, кто мы ищем продукцию халяль, для нас, для верующих, да, очень важно смотреть состав продукта. Да, очень. Вот смотрите, есть перечень ингредиентов, которые допускаются при производстве халяль продукции. Эти очень больше 2500, всех запомнить невозможно, конечно, но основные моменты можно посмотреть. Но я хотела бы обратить внимание на то, допустим, вот молочная продукция, да, вы, наверное, видели сыр, производство сыра. При производстве сыра для того, чтобы используется молокосвертывающий фермент, сычужный фермент используется. Сычужный фермент, он обычно животного происхождения. Он добывается из желудка животных. Для нас, конечно, вопрос возникает, из какого животного произведен, да, может быть из свиньи, может быть из ягненка. Если даже допустимы, допустим, животные, которые разрешено по нашим шариатам, что это можно использовать при халяль производстве, то произведен ли убой
по исламским шариатам. То есть нужно обратить внимание на это. Но производителям очень сложно писать, из какого сычужный фермент, из какого животного произведен и соблюдается ли халяль. Да, конечно, это нам не напишут. Поэтому я бы порекомендовала нашим покупателям, особенно вот верующим, исповедующим ислам, вот фермент именно микробного происхождения. То есть здесь уже как-то более безопаснее, и мы уверены, что здесь уже нету харамной продукции. Да, бактериального или, допустим, микробного происхождения. Да, да, так и пишут, да. Очень важно смотреть, конечно, допустим, если при производстве колбасных изделий это фиксатор окраски. Вот видели, наверное, да, колбаса немножко розового цвета, фиксатор окраски. Какой именно используется здесь краска, какой краситель? Это как кармин. Если вы видите кармин, это получается уже для нас тоже будет уже харамным, потому что кармин, он производится из насекомых, из щитовидки насекомых, высушивается, да, как бы вот потом уже применяется при производстве. Конечно, для нас это особое внимание, да. Надо посмотреть кондитерские изделия. Вот бывает, что в гости, вот невзначай, мы как в магазин быстренько забежали, посмотрели, да, торт, допустим, купили, а там в составе имеется этиловый спирт. То есть нужно смотреть, глицерин используется, желатин, все конфеты, которые желирующие конфеты, они используются многие, да, на основе желатина, да. То есть, если используется агар, это уже пексин, это уже фруктовая основа, тогда для нас как бы приемлемо. А то, что связано с желатином, то есть тоже вопрос возникает. Из какого животного? Балалардан яраткан ризыктары, барбарис конфеттері, чупа-чупстар, түрлі мармеладтарға хақ бөлдер әкелді. Укырға керек енді, составын укырға керек. Қызыл түсті кармин красный цвет. Ну, в основном колбасные изделияларда используется. Барбарис, чупа-чупстар қызыл түсті бетінде. Олардан да қорқырға керек. Но в основном используется кармин при производстве полуфабрикатов мясных, колбасных изделий. Йогурттарда популярный именно. Ну, вот этот трамбитный состав надо читать внимательно. Если уже вызывает сомнения, лучше отказаться. Қазір кибет кәштәләрендә нинди генә язылган юк. Халал һөт, халал кефир, халал йомырка, хатта халал балык дигән язуды күргәнебез бар. Шуга аптырайбыз инде. Ни өчен шулай һәм шул азык-түлек кыйбатрак башка азык-түлеккә караганда. Ни өчен менә шуны yetiştirүчеләр ядырга ярата икән бөтен нәмәгә. Асылда бит һөт тә, балык та, улар бит инде халал. Был брендка иярүме, әллә һату алымымы улар өчен? Әйе, гомумән шәригать законы буенча судан чыккан ризык, балык, бу халал, халал. Сөт тә халал һәм дә йомырка да халал. Дигәндә йомырка турында тошы форсатны кулланып әйтеп китәсем килә. Күп очракта шулар бит мәрҗәгәдә. Хәзрәт, нишләп бу йомыркага халал дип биргәннәр, шулай күп очракта төрттереп тә әйтүчеләр була. Әлхәмдүлилләх. Дигәндә шуннан соң шушы беренче сертификатлар биргән 90-нчы еллардагы бер хәзрәткә мөрәҗәгать иттем. Хәзрәт, аңлатыгыз, сез нәрсәгә таянып йомыркага халал дип бирдегез дидем. Рәхмәт аңа, аңлатып бирде. Ул әйтә, без ди мондый караштан карадык. Сәби, тавык сәби дөньяга килде. 4 ай бу үсә. 4 айдан соң ул йомырка сала башлый. Икенде ул үзе дә үсеп җитмәгән, шушы йомырка салганда 4 айдан алып 8 айга хәтле салган йомыркасы, аның әле үзенә керә җиткән түгел инде ди. Шулай. 8 айдан алып 12 айга хәтле салган йомыркасы, менә бу инде өлгергән, җиткән йомырка, шушы дәврдә салынган йомыркага халал дип бирегә дигән карарга килдек ди. 12 айдан соң инде тавык картая, анда да инде ул ди, аның йомыркасы җиткән булмаска мөмкин, шуңа күрә анысы халал булмас. Мәйтәм, хәзрәт, акыл белән уйлап карасак, 8 айдан алып 12 айга хәтле 4 ай салынган йомырка, ул бит инде аңа бер сүзе бар, җитлеккән, ягъни да созревший, да, зрелый, да, хәлгә килгән.
Jitlikkan deyip, nimetim sana yazsakız jitlikkan deyip, şonday brand yürsekiz, belki dürüst bulur idi. Balık da okşasın birir idi, kubura gidip uylamış. Ama da balık bir yaktan köleler de, aşılananlar da barabız kadamaydı. Bir yerde bizge din ehillerini açarlar, işte biz şunun bile okşarız. Kayda biz onun okşasını kurganımız yok. Kim kadar baradır elhamdülillah, indi fayda kabulsun. Aynen halal yumurta degeni tege nendeydir fabrika içindeki tugul erkinlikte ates menen tavuk menen degende gaylar bolup Şolay bulurga deyir. Ama tek bitinde biz bileriz. Yumurtanı alganda avuldağı tavuk yumurtası alsak, paribizde içinde sapsarı bulan elhamdülillah. Endi bunda da ikinci mesele. Şuna göre halk karşısına anlatabız. Siz de anlatkaç mı elhamdülillah. Endi joylab Стандартлар боюнча келгенде халал вот йомыртка ул тауык неме ашатылган, тауыкка неме ашатылган. Потому что бүгүнкү күндө бит инде комбикормовый, да, птицефабрикаларда комбикорм белән бит инде ашаталар, кормят, птиц тукландыралар. У комбикормның составында, если будет присутствовать допустим, мясо-костная мука животного происхождения, для нас это будет тоже как бы вот... Поэтому для производителей, которые будут наносить маркировку халяль на яйцо, им нужно особое внимание уделить при кормлении птиц, чем они будут кормить. Если они в рационе отсутствует мясо-костная мука, допустим, и содержание у них как надлежащим образом, тогда мы можем считать халяль. Вот с точки зрения стандартов это уже соответственно. Takva kişi Allah'tan korksa, günahtan korksa, şirk bulgan nersege haram deyip karayı. Ama haram deyip etmiş. Çünkü haram bulmagan nersege haram deyip ettiği günah kireriz. O özünün hali bilen uyuyda karıda eti. Bunda şirk var, men bunu özüm için haram deyip görem de yere kayam deyip. İkinci ete yara ol bitti, şulay etken günaha sana bula yok indi. Olay bulmaz. Bu indi şeytanga yer. Ali söz başta ettik. El-Bakara suresinin %68. ayetinde etti de siz de halal hem çiftler zıplayan tutlanınız, şeytanga yermegiz, şeytan sizin aşıktan aşık düşmanınız. Ama bu şekli bulgan nerse şeytanın ol kralı. Buna bugünkü gündə halal kafelar, halal restoranlar hana artıp gitti bitindi. Buna bir elhamdülillah halal degen barakat kafanda olduran bitindi. Bugünkü gündə üfünü alıp qarayıq. Respublikаны düyüm almagandalar. Nindey kafelarga gaile менен korkmayınsa yürürge mümkün bugünkü gündə üfülе. Сегодняшний день, к сожалению, нету стандарта именно по требованию к услугам общественного питания. Поэтому многие органы по сертификации, которые подтверждают действие этих услуг, руководствуются своими внутренними стандартами, которые разработали в своей системе, вот они руководствуются. Но если подойти к относительно БУФе, у нас при ДУМ РБ есть Центр развития индустрии халяль, у них есть сайт, если на этом сайте вы видите сертификат данного заведения, то есть можно подтвердить, что сертификат выдан, что компетентными органами и специалистами был проведен аудит, и я думаю, что можно будет доверить им. Sizge rahmet sözleri ettiriydim. Ne için? Çünkü bana ilk esili biz halal turunda. Rızkın ehemmiyeti büyük zor. Çünkü bizim rızkımız bizim tenimizge gene tugul canımızga da tesir eder. Hem anın ehemmiyeti tesiri. Bu dünyada tugul ahiretke de tesiri var. Çünkü başta edip gittik Peygamber sözlerinde cehennem mutuna duçar bulurga en layıklı ten bu haram rızık aşağıdan kişinin teni dedi. Bu bizim akılımızga sığmıyor. Eli oturda uylamıyoruz. Ama indi vakit yetkeş bir zor hasrette buluruz ihtimal. Şuna göre tağında Kur'an-ı Kerim'in anlatılan sözlerini etkesim kele bizge nerse değil. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ حَلَالٍ طَيِّبًا gafeyde. Siz de halal hem çiğsta rızıklar bilen tutlanırız dibeyde hem veşkuru
şükrana kılınız, rahmetli bulunuz Allah'a, sizge birigen barşa nimetleri için diye ayta. Eğer de siz özünüzü hakiki Müslüman deyip sanasanız değil. Ey biz de bizim Müslüman insanı biz iken bu turda dikte bildikler payırdırga deyirdi. Sizge rahmetli için buna bugün bir hayaligine tübür kapta